Яңа шигырем, абыем февраль кояшы. Нинди матур иртә бүген, кояш елмаеп көлә, ә күңелгә шатлык тулган, нигә ул бөтерелә? Абыемның туган көне, шуңа шатлык күңелдә. Матур февраль иртәсендә килгән бит ул бу җиргә. Абыем безнең гаиләдә иң зуры, бик хөрмәтле. Барыбыз да тыңлыйбыз без, киңәшләре кыйммәтле. Юмарт бит аның йөрәге, кайгыртучан булды ул. Хәзер инде ерактан да хәлне белеп тора ул. Абыем, туган көнеңдә сиңа төп теләк саулык. Авырмыйча яшә озак. Бу бит иң зур байлык. Һәр чак шулай оптимист бул. Синнән үлгә алабыз. Тик алда син, тормыш сөеп, моңа без таң калабыз. Гел түгәрәк булсын дөньяң, балалар шатлыгында. Сөенеш, бәхет, уңышлар өстәлсеннәр тагында.